Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu resulihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetli din kardeşler, hürmetli bualılar. Endi bizlerning mana mübarek bilan kechlarimiz inshaalloh 2020 yılımızның mana bugun 12 bugün 12. 12 inshaalloh aprelimiz, yani Şaban ayımızның inşallah tan 11 kun kaldı. Birinci teravihlarga nasip olsa. Bizning de mana bu muktesabetde bugundan başlap inşallah şehrimizin imamları xalq bilan uchrashuv endi Instagram aşamına bagajlar bilan inşallah shuni taqdim bo'ldi. Bizga nasip bo'ldi. Buna birinchi so'zni bizga berdilar. Alloh rahmat yozsin. Muktasibatga, mana Samir fazilatga inşallah. Nasip olsa inşallah birleşip, tınglap, ortaklaşıp inşallah bagajlaşıp kimlerimizni bar bir kitap olsa özümüzge inşallah dinimizge halkımızga inşallah bir fayda keltirgan uchrashuv bo'lar deb umidlanib qolamiz nasip bo'lsa. Bizning endi mana ko'rgan bo'lgan oylarimiz inşallah Rajab oylarimiz uzib ketdi shulay bit. Anda matur bo'lgan kunlarimiz bor edi. Ya'ni rag'ib kechalarimiz inşallah. Ular to'g'ri ba'zilar silab buzdirdik. Tanda endi migraj kechalarimiz inşallah. Migrajni barimiz bila Rajab oyimizning 20 kechasi edi u. Anda endi bizlarga mana Allohning zo'r bo'lagi bo'lgan namoz inşallah farz bo'ldi. Ya'ni ibodatimizning ko'p ilishlari aytishga kerak. Jibril farishta orqali kelsa, ayrim endi bir namoz mana Musa alayhissalomga ayrim Alloh Rabbimning migraj voqeasida nishladi, ingdirildi elhamdülillah. Mana u endi ibodatning eng ulug'isi nasib bo'lsa. Tağın elimine yakınayıp kaldık inşallah. Yakınayıp kaldık Ramazan şerifimizge inşallah. Endi mana ko'ramiz cemaat orada turna bir silaganchi dünya halleri, dünya halleri mana turli avrular chiqu, mana viruslar deymiz endi. Bu endi bir hozirgina tugul cemaat, g'imir-g'imirga anday avrular chiqib qolgan. Kishilik dunyosida hattoki mana Muhammed Aleyhisselam'ın vefatından so'ng 18 hijriy yılda mana chumaning chiquvi da ma'lum. Yani Palestin yerinde bir avluda çıkıp Şam yerlerinin ve çuma basıp ala. Çuma basıp ala. Anda indikiler tarihte nerse deyip minglegen minglegen Müslümandan işledi vefat buldu. Yani 70 mingga hatli Müslüman susu avru sebebinden dünyanın ötüp gitti aytile. Tarihte. Mana shuna ko'ra Musa Aleyhisselam'ın da aytgan hadislerine qarasak, qo'ya mana shunday avrular chiqqan, ul yerdan chiqmag'iz degan, shulab et. Andan endi qaysi yerda avru bor, u yerga kirmagiz degan. Biz endi mana jamoat shularga e'tibor berib inshaalloh bu avrulardan narsa saqlanarga kerak. Saqlangan Alloh bizga yuzi saqlay inshaalloh. Tağın endi ko'p duo qilishga kerak. Mana Musa alayhissalomning mübarek bo'lgan bir duosi bor. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni euzuke minel barasi vel cununi ve zücami ve min seyil asqami degan duosi. Mana narsa deyiladi. Ya Allah'ım men Allah tanlilik, yani mana prakaza çirinden, şulay yok cinnelüden, azgın avrulardan, yaman şiirlerden üzerine sığınamın deyip. Yani her kimini cemaat isimden çıkarmak indi, şu dualar bilen Allah Teala müracaat etti. Nasıl vakitte mana koronavirus deymiz indi, anaga indi mana isimler bilenler, isimler bilenler Allah Rabbim bizi hemmemizden şu avrulardan inşallah azat etip, imin kılıp, hemmemizge de inşallah şifalar nasip kılıp, mana kelasi turmushimizda da tağında birgalashib inşallah jumgalarga yeriga masalan tuturib nasip bo'lsa o'razalar turga birgalashib inşallah nasip bilan qilsa deb shunday duolar qilsak edi inşallah. Yana da endi jamoat mana bu avrularga kelganda bu avrulardan duo qilib Alloh bizdan sarıyız inşallah, sarıyız. Hattoki balalardan da sırattirga kerak, balalardan da Rabbim ushbu avrulardan yiroq qilsang deb Allohdan da inşallah iratirga kerak. Allah'ın çünkü alар pak zatlar, hali günah kılmagan, Allah karşısında Allah'a bir yakın zatlar bulup turalarlarda. Şunun için cemaat birgeleşip dua bile uşbu avrulardan nerse Allah bizden sifalar izlesek idi nasip olsa. Şimdi Şaban ayımızın inşallah mına yarısını uzup gittik, şola bir yarısını uzup gittik. 20 keni, tağında indi kaldı 11 ken. Bizim de 15. keni Berat keçesiydi. Berat keçesiydi biz. Günahlarının Allah rahmeti gafu itile turgan, yani küp tövbeler itile turgan keçeler idi. Buna o günlerinde elbette biz nerse bilen Allah bizge karşısında dağından yakın bulu için orazalı bile uzarga elhamdülillah. Hemimizden orazalarını Allah Rabbi güzel içesin, kollarını elise deyip anında sarıyız nasip olsa. Безнең инде менә Рамазанга җитеп калдык, иншалла, җитеп калдык, алдан ук әзерләник. Менә безнең авырулар чыгу сәбәпле, җәмәгать тәравих намазлары җәмәгать белән булмаячак. Шулай дигән мәгълүматлар бирделәр бит инде безнең мөхтәсибәттән, мөфтияттән, иншалла. Без инде мөселман кешесендә булган сыйфатларның берсе сәмина вә атаана, ягъни ишеттем, итаать кылдым. Ягъни бездә анархиячелек, анда качып пысып, әзрәк кирәк гыйбадәт кыла торган дин түгел ул. Менә бергә тота торган дин. Шулай ук булган киңәшләргә, биргән әмерләргә буйсыну. Менә сәмина атаана дигәнем ишеттем, итаать кылдым дигән хәтта ки аяты кәримә бу, җәмәгать. Шулай итеп, шушы мөхтәсибәттән килгән киңәшләргә колак салсак иде, иншалла. Тагын да инде менә бу тәравихларыбызны, иншалла, имамнар инде мәчеттә укырлар. Менә без шулай ниятләп торабыз, насыйп булса. Тагын да хатимнәр оештырырга. Менә мәчеттә инде хатим оештырырга ниятлибез. Безнең Хаҗиләр мәчетендә насыйп булса. Бер генә кеше булса да, менә безнең инде Идрис хәзер өйдә, иншалла. Анардан инде хатим кылдырмакчы булабыз. Ә менә үткән җомгаларда җәмәгать багышладык без нәрсәне? Шулай ук хатимне. Хатимне инде менә тәкъдим итте мөхтәсибәт мәхәлләләргә звонок белән, телефон белән мәхәлләгә бүлеп бирү. Идән торып, Алла рәхмәте, кардәш, син шул биттән шул биткә үк әле диеп, 16лап кешегә бүлеп бирдек. Менә тиз арада тулы бер хатим булды. Әлхәмдүлилләһ, аны инде менә җомга көнне илә намазы укылды, әлбәттә, илә намазыннан соң шушы хатимне багышладык, дога кылдык, әлхәмдүлилләһ. Алла безгә кулларын эләсә иде. Менә безнең Шәгъбан айларыбызда да шулай ук җәмәгать изгелек кылсак, изгелегебез күп дәрәҗәдә языла, иншалла. Гөнаһ кылсаң, әлбәттә, гөнаһ та күп дәрәҗәдә языла. Шуңа күрә дә изгелекләр кылырга, иншалла, гөнаһлардан сакланырга тырышсак иде, иншалла. Менә бу Шәгъбан айыбызның да хикмәте, Муса алейһиссалам минем айым диде. Әйе, Рәҗәб аенда Аллаһ безнең ай дигән иде. Ә инде Рамазан шәриф өммәтемнең ай диде. Монда да инде менә әйтелде бит инде. Рәҗәб ае чәчә торган ай, Шәгъбан ае үстерә торган ай, Рамазан шәриф җыеп алу. Ягъни уңышын җыеп алу. Уңышын җыеп алу дигәнебез күп әҗер саваплар эшләп алу. Хәтта ки бер сөннәт гамәлебез Рамазанда әлхәмдүлилләһ нәрсә фарыз, фарыз дәрәҗәсендә булган әҗерләр эшләп алып була насыйп булса. Безнең динебез барыгыз да белә, 5 олуг булган нигездән тора шулай бит. Беренчесе иман булса, икенчесе намаз булса, өченчесе Рамазан шәриф уразасы иншалла. Муса алейһиссәламның менә һиҗрәтеннән соң, ел ярымнан соң ураза безләргә фарыз ителде, җәмәгать. Ураза фарыз ителде. Менә шуннан бирле Рамазан шәриф, әлхәмдүлилләһ, уразаны тотып киләләр. Муса алейһиссәлам 9 ел ураза тотты, исән чагында, әлхәмдүлилләһ. 4 елында 29 көннән, 5 елында 30 көннән уразаны тотты. Ягъни ураза или 29, или 30 көн килә. 28 дә түгел, 31 дә булмый. Менә шуңа күрә дә, иншалла, күпме булса да, башыннан алып, калибдән килгән кешеләргә, иншалла, сәламәтле булган кешеләргә, акыллы булган, иректә булган, балигатка ирешкән кешеләр, уразаны калдырмаска, иншалла. Һәммәбезгә дә, шушы истебездә булган, булган фарыз уразабызны иншалла үтәп чыгарга Алла Тәгалә җиңелләр бирсә иде, моны алдан ук сорап, әзерләнеп иншалла, шушы уразаларга да, күп өметләр баглап насыйп булса. Чөнки уразабызның менә беренче ун көнлеге рәхмәт ун көнлеге дип әйтелә, икенче ун көнлеге иншалла мәгъфирәт, ягъни гөнаһлар кичерелүдә, өченче ун көнлеге уттан котылуда сәбәп була торган ун көнлек. Менә шуңа күрә җәмәгать олуг булган, изге булган айларыбыз керә, әйе, аларга әзерләник, бергәләшеп, насыйп булса, күп догалар кылыйк, Алла безгә сырыйк, иншалла. Өметсез шайтан гына дияр. Өметебез бик зур, әйе, чөнки без Аллаһның рәхмәтеннән иншалла өмет итәбез. Инде Алла Раббы гизә Куръан-ы Кәримдә күп аятларда әйтә безләргә зикр турында җәмәгать, зикр. Менә телләребезне иншалла зикр белән байытсак иде. Әүзу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Фәзкурни азкуркум вашкур ва ла такфурун. Садакаллаху азим. Әйе, зикр кылыгыз дияр. Зикр кылу нәрсә? Алла Тәгаләне истә тоту җәмәгать. Алла Раббы гизәне, гел тәсбих беләнме, әйе, намаз беләнме, гыйбадәт беләнме, гел барсы да нәрсә Алла Тәгаләне истә тоту була. Әгәр дә шулай Алла Тәгаләне истә тотсак, насыйп булса, Алла Тәгалә нәрсә сезне истә тотармын ди. Менә хикмәте шунда җәмәгать. Янә дә инде шөкер итегез, кеферлек кылмагыз дияр. Менә Аллаһ рәхмәте биргән нимәтләргә әлхәмдүлилләһ. Ризыгыбыз бар. Менә берсе язып җибәргән иде бит. Әле нәрсә диеп, коронавирус турында, әйе, бу коронавирус кенә диеп, әле сугыш түгел диеп, Аллаһ рәхмәте. Әйе, ризыгыбыз бар, ач түгел диеп, шундый хикмәтле сүзләр язып биргән иде. Әйе, шуңа күрә дә, әлхәмдүлилләһ, бүген җаныбыз тынычта, шулай бит. Урыныбыз җылыда, ризыгыбыз бар, әлхәмдүлилләһ. Шөкер итеп, Алла Тәгаләгә нәрсә күп зикерләр кыла алсак иде. Тагы бер аяти кәримәдә килә, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я әйюһәлләзина аману зикруллаһи зикран кәсира фәсаббиху букрату ва асила садакаллаһу азим. Әй иман китергән кешеләр, ягъни Аллага ышанган кешеләр, Алла Тәгаләне зикр кылыгыз, күп зикр кылыгыз дир. Иртәсендә, кичендә. Менә шуңа күрә җәмәгать, бу инде аяти кәримәләр, монарга охшашлы булган аятлар бик күп, бик күп. Әйе, ягъни телебез яман гайбәтләрдә түгел, киресенчә, Алла рәхмәте белән шушы зикерләрдә булса иде. Әйе. Менә ураза хакында тагын сөйләп китсәк, иншалла, ураза инде безләргә Коръән Кәрим буенча аяты Кәрим белән фарыз ителгән, иншалла. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я әйюһәлләзина аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба алаллазина мин кабликум ләаллакум таттакун. Садакаллаху азим. Әй иман китергән кешеләр, әйе, элеккегеләргә, ягъни элекке яшәп киткән кавымнарга фарыз булган кебек, сезләргә дә ураза фарыз ителде, бәлкем куркучылардан булырсыз диеп, Мөрәти Кәримидә әйтелде аның рәхмәте. Мәсәлән, күрә җәмәгать, Рамазан шәриф уразабыз да иншалла нәрсә икән, Аллаһның әмере белән Коръән Кәрим буенча безләргә өстебезгә йөкләтелгән зур бер фарыз гыйбадәте иншалла. Тагын инде безнең Коръән Кәрим иншалла менә шушы Рамазан шәриф аенда иңгән, әлхәмдүлилләһ. Менә бу турыда да килә нәрсә дип, әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Шәһр Рамазан аллази унзила фихил Куръану һудан линнаси ва байинатин минәл һуда вәл фуркан. Садакаллаху азим. Монда әйтелә, әйе, Рамазан ае шундый ай ул, менә бу айда Коръән Кәрим иңде, әлхәмдүлилләһ. Ягъни менә беренче аят иңдерелде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Икра бисми раббикал халака халака мин инсана галака икра раббукал акрам аллази аллама бил калам дип менә беренче биш аят Алла рәхмәте шушы Рамазан шәриф аенда иңә башлады, әлхәмдүлилләһ. Менә шуңа күрә җәмәгать бик кыйммәт булган айларыбыз. Коръән Кәримдә тагын бер исем аның Фуркан, әйе, менә Фуркан дип әйтеп бит аяты кәримәдә. Фуркан нәрсәне хак белән батырны аерып бирүче. Ягъни менә бусы дөресе, менә бусы ялган диеп безгә аерып бирә. Әгәр дә инде менә Коръән Кәрим иман булса, җәмәгать, без инде иманлы да була алмаган булыр идек. Без инде бу дөньяда дөрестә яши алмаган булыр идек. Менә бүгенге көндә күрәбез, бик күп адашкан кешеләрне шулай бит. Алар инде үз акылына нәрсә килә, шулай яши бирәләр. Әйе, нәрсә кылганына үзе җавап бирә алмый. Әйе, ни өчен болай эшләдең дигәч, ата-баба эшләде, иләмә тегесе эшләде, бусы эшләде дип, ягъни бүтән кешеләргә ияреп китү. Ияреп китү, начар юлга кереп китү. Әй, Алла сакласын. Әйдә менә Коръән Кәрим, Фуркан, әлхәмдүлилләһ безләргә, әйе, моны эшләмә, моны эшлә диеп, хак белән батырны аерып бирде. Менә бу да безләргә Алла рәхмәте нәрсә, бик зур Аллаһның рәхмәте икәнен дә иншалла кабул итә алсак иде. Шуны аңлый алсак иде. Менә беренче ункөнлек Аллаһның рәхмәт ункөнлеге дидек, җәмәгать. Рәхмәт артында бик зур кыйммәтләр ята. Аллаһ безгә 99 күркәм исем сыйфаты арасында Ар-Рахман исеме бар. Шулай бит. Ар-Рахман Рахим диеп менә Фатиха сүрәсендә укыйбыз. Әйе, ягъни Аллаһ Тәгалә рәхмәтле зат, рәхмәт зат бу дөньяда бөтен мәхлукатка да иншалла. Хәтта ки Аллаһ ышанмаган кешеләргә дә Аллаһ да рәхмәтле иншалла. Үзенең ни'мәтләрен бирә. Бирә, чөнки Аллаһ безгә үзе яратты. Әйе, бөтен барлыкны да шуңа күрә бирә ул. Мондый рәхимлелек җәмәгать кемнәр инде итаать итмичә, Аллаһны танымыйча гыйбадәт кылып яшәделәр, аларга нәрсә рәхимлелек бетә дигән дөньяда, фәкать тә кемнәргә, менә бу дөньяда кемнәр гыйбадәт кылып яшәде, иншалла аларга гына рәхимлелек булачак. Әйе. Инде Аллаһ Раббыбызның рәхмәтен без җәмәгать күп җирләрдә күрә алабыз, таба алабыз, таный алабыз. Аллаһ рәхмәте безнең үзе белән янәшә янәшә күктә йөри. Әйе, менә килгәндә генә әле бер WhatsApp-тан инде карап алдык иде. Әйе, бер гаиләнең булган хәл инде бу. Әйе, бер малай авырып китеп, башына рак авыруы эләгеп, инде врач әйтә икән, больницадан чыгарган. Әйе, моны инде нәрсә бер чудо булса гына, нәрсә бу исән калыр дип әйтә икән. Артларында басып торган бер кечкенә сеңелесе, бер өч яшендәдер инде. Әйе, ул ишетеп ала. Һәм өйләренә кайткач, бу инде 1 доллар акчасын ала да, аптекка бара, аптекка бара да, килеп аптекта сатучыга әйтә икән. Миңа чудо бир әле дип, бирегез әле дип. Әйе, теге инде төпченә калгач, чудо бит алай сатылмый, андый нәрсә юк дип әйткәч, янындагы кеше бер дусты инде, теге кешенең туганы булган икән. Әйе, нәрсә дир? Миңа яхшылап аңлат әле, сезгә нәрсә кирәк? Чудо, нинди чудо кирәк? Әйе. Абыйны дир, больницадан чыгардылар. Анда чыгарган врач әйтте дир. Бу баланы бер чудо гына алып калса дип әйтте ди. Шуңа күрә миңа чудо дигән дару кирәк дип әйтте ди. Бу инде кызыксынып йортына алып бара бу баланы, алып кайта, һәм дә карый, дөрестән дә бала авырып ята, башындагы булган рак авыруы белән. Инде бу кеше кем булып чыга? Кечле нейрохирург булып чыга. Һәм дә бу баланы үзем нәрсә дияр, алам җитәм диеп, Аллаһ рәхмәте операция ясап, уңышлы операция чыга. Ягъни менә бу чудо дигәнебез дә җәмәгать ул Аллаһ рәхмәте иншалла. Менә бу нәни кыз бала сеңлесе, сеңлесе әле ак белән караны бик аерып бетермәгән, но сөйли белә торган бала сәбәпче була. Аллаһ рәхмәте белән менә бу абыйсының да нәрсәсе, нәрсә терелеп китүенә сәбәпче була. Менә күрәбез җәмәгать, Аллаһ рәхмәте адым саен, адым саен. Таны мәгъфирәт дибез, җәмәгать, мәгъфирәт дигәнебез Аллаһның иншалла гөнаһны кичерүдә сәбәп була торган ункөнлек дидек. Икенче ункөнлеге Рамазан шәрифебезнең күп нәрсә тәүбә истигъфар кылырга кирәк. Безнең тәүбә истигъфар сүзләребез җәмәгать алар бик кыска, бик кыска. Әстәгъфируллаһ аль-газим вә атубу иләйһ. Әстәгъфируллаһ вә атубу иләйһ диеп иншалла гадәтләник. Һәр көнне иншалла кимендә бер 100 мәртәбә тәүбә итсәк иде иншалла. Ягъни Аллаһдан гөнаһларны кичерүне сорасак иде. Менә бигрәк тә бу менә шундый көннәрдә, әйе, яман чирләр чыккан көннәрдә җәмәгать шушы тәүбәләребезне иншалла күп әйтсәк иде. Күп әйтсәк иде, Аллаһтан ялварсак иде, кылган гөнаһны кичерсәң иде. Әйе. Тагын да инде уттан котылу дигәнебез, уттан котылу җәмәгать җәһәннәм утыннан котылуга сәбәп була торган менә Рамазан шәриф шундый көчле ай икәнлеген аңлыйбыз, әлхәмдүлилләһ. Әйе, Аллаһның рәхмәтенә ирешүдә, гөнаһлар кичерүдә сәбәп була торган, шул вакытта уттан котылуга сәбәп була торган ураза айларыбыз иншалла якынаеп килә дидек. Шушы айларда әйдәгез, Алла Тәгалә кабул кыла торган уразалар тотып чыгарга иншалла тырышсак иде, хәрәкәт итсәк иде иншалла, изгелекләр күп кылсак иде. Менә безнең изгелек дигәннән Западный бистәсендә, Килмәс бистәсендә бер Миләүшә дигән ханымның менә йорты янып китеп, Алла рәхмәте бөтен Буа халкы, авыллар, мәчетләр менә бик күп ярдәм итеп, матур бер кечкенә генә йорт салып бирелде. Анда инде менә 500 меңнән артык сум, әлхәмдүлилләһ, керде. Ягъни менә изгелек Коръән эзләп бирергә дирәк түгел, җәмәгать, алар адым саен. Адым саен изгелек кыла алабыз. Ягъни бердәм булырга кирәк. Бердәм булырга кирәк, бердәм булсак, иншалла, яшәргә дә җиңел, әйе, гыйбадәт кылырга да җиңел, иншалла. Үзара татулык та насыйп булса, әйе, әле берләшеп, ушу көннәребезне, иншалла, Аллаһтан сорап, догалар кылыйк. Тәүбә истигъфарлар кылыйк иншалла. Күп тәһлилләр әйтик. Ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ кәлимәләрен иншалла. Барны гомумән һәр көн иншалла телебезгә кертсәк иде. Саны җәмәгать салават. Салават Мухаммад алейһиссәламга, менә бигрәк тә Шабан ае, Шабан ае бит Мухаммад алейһиссәлам минем аем диде иншалла. Бөтен сүзләребезне дә иншалла нәрсә белән салават белән башлап, әлбәттә инде Алла Тәгалә мактау сәнә, аннан салават. И һәм дә сүзләр тәмам булганда да Алла биргән сәнә Мухаммад саллаллаху салават белән тәмамласак иншалла. Чөнки Мухаммад алейһиссәлам безләргә кем була, шәфәгатьче була насыйп булса, әгәр дә аның сөннәтен кабул итә алсак, аның сөннәте белән яшәсәк иншалла, аны күп салаватлар әйтсәк, шуңа күрә дә менә зикер дидек бит, зикер кылганда телебездә иншалла Мухаммад алейһиссәлам да калмасын. Калмасын, аны да күп искә ала алсак иде иншалла. Кичләребез тыныч булса иде иншалла. Менә кич белән йокларга ятканда да җәмәгать тәһарәтләнеп, иншалла, тәһарәт торган кешегә әлбәттә, тагын да инде Фатиха сүрәсе укып, аятел кисе укып иншалла, Бакара сүрәсенең ахыргы аятлары лилләһи аятларын укып иншалла, тагын да өч мәртәбә Ихлас, өч мәртәбә Фәләк, өч мәртәбә Нәс сүрәләрен укып иншалла, һәр көнне моны гадәткә кертик. Ягъни постельгә яткач, шушы сүзләрне, шушы кәлимәләрне, шушы аятларны укып иншалла, йокыга китәргә, әйе, ягъни төне буе насыйп булса телебездә зикер булган булып, шулай әҗер вә саваплар да язылачак насыйп булса. Әйе, төннәребез тыныч булсайды, Алла Тәгалә гаилә бәхете насыйп әйләсә иде иншалла. Табырка сорыйбыз Аллаһ бигзәдән җәмәгать. Менә бу вирус, коронавируслар авыруыннан иншалла шифа сорыйбыз, сыгынабыз. Әйе, әйе, сыгынабыз. Менә бу Фәләк, Нәс сүрәләр бар да сыгыну аятлары җәмәгать. Боларны гадәткә кертик. Иртә намаздан соң да шуларны укырга җәмәгать. Менә ятканда укырга, ягъни көндәлек укып, ягъни Алла Тәгаләгә сыгыну аятларын укырга кирәк. Табырка сорыйбыз, бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллаһумма инни аудука минәл бараси вәл җунни вә зузами вә мин сайил асками. Әйе, табырка аңлыйм, аңлатабыз җәмәгать. Инде Раббим, менә шушы Алла тәнлелек чиреннән, җеннәнүдән, азгын чирләрдән, азгын авырулардан Яман чирләрдән үзеңә сыгынам дигән күркәм булган Муса алейһиссәламның кылган догасы бу җәмәгать. Шуны тәмамлыйбыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Ассалату вассаламу ала расули Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Вальхамдулиллахи раббил аламин. Джазакаллаху хайр.